тәрбияне бөтен дөнья халкы да үзгәртә алмас дигән безнең күрше үскәнбез, сакын күңелебез, якташыбыз. Әүвәл әхлак, аннан дин, аннан ул халык үзе бетә дип кисәткән Шиһабетдин Мәрҗани. Утырып уйлар гыйбрәтле сүзләр. Әмма яшисе килә бит. Милләтне милләт итеп, динне дә, белемне дә итеп саклыйсы килә. Бер кулы белән бишек кибрәткән ана, икенче кулы белән дөньяны селкетә ала дигән гыйбрәтле сүзләрне дә онытмый. Баланың яшәү рәвешен, телен, иманын иң әүвәл һәм гомерлеккә дип ана сеңдерә. Гаилә, мәктәп, җәмәгатьчелек белән бердәм булып эшләгәндә генә күп нәтиҗәләргә ирешеп булыр иде. Инде ничә еллар сөйләнә мәктәпләрдә әдәп дәресләре бирелә дип алга бару бик сизелми әле. Бүгенге көндә безнең бурычыбыз дөрес фикер йөртүче, улуг динебезнең нигезләрен белүче, балаларына дөрес рухи дини тәрбия бирә торган, ислам тәрбиясе алган хатын-кызлар булдыру. Безнең студентларыбыз будущее, бөтен надежда алар дөрес тәрбия, Коръән тәрбиясе, әдәп, әхлак, ислам тәрбиясе, Коръән тәрбия, дөрес тәрбия. Хәзерге вакытта динебезне тойларга, аны тотарга барлык мөмкинлекләр дә бар. Мәчетләребез бар, ишекләр ачык, гыйлем бирәсеңме, гыйлем аласыңмы, рәхмәт. Ләкин гыйлем алырга килүчеләр аз. Әгәр без балабызның бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле булуын теләсәк, безгә дөньяда да, ахирәттә дә булышучы, шәфәгатьче булсын дисәк, балабызга дини тәрбия бирергә ашыгырга кирәк. Чөнки дини тәрбиядән тыш тәрбия юк. Чын әхлак, Коръән әхлагы, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әхлагы. Без балабыз бу дөньяда укымышлы булсын, министр булсын, зур кеше булсын дип бөтен байлыгыбызны бирәбез. Ахирәттә фәкыйрь булыр, мәңгелек төрмә, җәһәннәмгә төшәр дип кайгырмыйбыз. Бары тик ислам тәрбиясе алган балаларына Аллаһ ризалыгы өчен чын ихластан әтиәнисен ярата ала, олыларны хөрмәт итә ала, туганнарына һәм тирә-яктагы кешеләргә яхшы мөгамәләдә була ала. Әгәр Аллаһтан курку булмаса, ислам тәрбиясендә үсмәсә, бала ясалма ярату белән ярата. Үзенә йөк була башлагач, файдасы калмаган картларны я картлар йортына бирү ягы я тизрәк үлүен тели. Бу хайванлыктан да түбәнлек, ләкин чын барлык. Маңа мисал, күптән түгел бер таныш хатын-кыз бергә күптән эшләгән егелек, чакырда әти үлде ди, укып утырырга киләр, алып киткәнсен укырга кирәк бит ди. Бардым әти, өйдә үлек юк, кайсын үлегегез ди. Хәзер алып кайталар картлар йортында ди. 4 этажлы өйләре, бу хатын үзе бер йортны саклый, урманда тагын байлар катышы 2 этажларда тагын асы ирен саклый. Әтиләре картлар йортында. Син мәдән нормаль гына кешенең чигендә әтиегез картлар йортында. Менә анарга безнең белән скучно ди. Бу нәрсә менә әтиләре дә мәрхүм дини тотып яшәмәгәндер, ислам динен уртак общий аларның берәр уртак общение булмаганмы иде. Менә Совет гаиләсендә уңган гына булган гына кешеләр, предпринимательләр. Менә бу бик начар күренеш. Балаларны үрнәк итәләр, бит балаларны үрнәк күрсәтәләр. Алар картайгач балалары да ди гарантия, что аларны тоже итеп куймыйлар шунда. И тагын бер мәсьәлә, менә безнең абстайыбыз, Митапайга булышабыз, мәрхүмнәрне сандыйлыга озатырга, юышырга, централь мәчеттә мәрхүмнәрне юып чыгарып куябыз. Балалары ишек алдында, централь мәчет ишек алдында сугышып яталар, квартира бүлешеп. Әниләре ята бинада, балалары квартира бүлешеп ята. Бу нәрсәгә килеп чыккан соң, бу бит инде менә шул гыйлем булмаганлыктан.